Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Рубик Мөгаллимович, хәзерге вакытта җыр авторларына мөнәсәбәт нинди, ул сезгә ошыймы? Җыр авторларына бернинди дә мөнәсәбәт юк, дөресен генә әйткәндә. Әгәр инде радионы тыңласаң, концертларга барсаң, анда җырның шагыйре дә, композиторы да юк. Фәкать җырчылар хуҗа, алар беренче планда, авторлар юк. Бу, әлбәттә, дөрес түгел, бу ни каян килеп чыккандыр, мин төгәл генә әйтә алмыйм, ул традиция, ул традициягә әйләнде хәзер. Чөнки иң элек җырга шагыйрь белән композитор хуҗа. Алар нәрсә әйтә, шул була. Алар нәрсә яза, шул була. Бу ничек менә сез үзегезне шагыйрь буларак ничектер сезне рәнҗетәме, әллә сез моны күпмедер дәрәҗәдә караклык дип саныйсызмы? Әлбәттә, мин шагыйрь, мин бик күп җырлар авторы, алар яңгырыйлар. Ләкин бу мине кимсетә торган әйбер. Минем татарча әйткәндә самолюбиемә тия торган әйбер. Чөнки бөтен җырлар да, дөресен генә әйткәндә, шагыйрьдән башлана. Әгәр шагыйрь әйбәт шигырь яза икән, аның темасы актуаль икән, ул югары художество дәрәҗәсендә чын шигырь итеп языла икән, композиторга ярты эш эшләнә дигән сүз. Чөнки әйбәт шагыйрьнең шигыренә көй язу композитор өчен үзе бер бәхет булырга тиеш. Чөнки шигырьгә көйнең башлангычы, нигезе салынган була. Димәк, шагыйрь белән композитор тудырган җыр, иҗат җимеше. Һәм аңа җырчылар хуҗа була. Әлбәттә, инде хәзер акча заманы, базар заманы. Кайбер шагыйрьләр дә акча түләп язалар дип ишетеп беләм мин. Композиторларның, әлбәттә, аларның башкарак, чөнки көйне язалар, аранжировка кирәк, аны билгеле бер тәртипкә һәм аларның эшләре бәлки күбрәктер дә техник яктан караганда инде, әлбәттә. Нәрсә генә булмасын, әлбәттә, шагыйрь белән композитор ул җавап бирә. Җырның сыйфатына да, башка ягына да. Аннары бит шун, шул әйбер бар, менә җырчылар, әйтик, сатып алалар. Ярар, сатып алсыннар, бер сүзем дә юк. Ләкин бит җыр, әйбәт җыр җырланырга тиеш, башкарылырга тиеш. Ә бездә нинди тәртип китте хәзер? Менә бу минем җыр диләр җырчылар. Һәм башка җырчыларга рөхсәт тә итмиләр җырларга. Ә менә минем бик күп җырларым бар. Заманында Салават, Айдар Галимов, анда Илсаф, тагын бик күп талантлы җырчылар җырлады. Ул җыр халыкка чыкты. Шулай ук ул җырлар җырчыларны да халыкка чыгарды, танытты. Алар хитка әйләнделәр. Хәзерге термин белән әйтеп карасак инде, халык җырларына әйләнделәр. Ләкин шушы синеке, минеке дигән принциптан чыгып, ул җырлар хәзер җырланмый ята. Ул дөресме? Ул, әлбәттә, дөрес түгел. Минем, мәсәлән, үземнең шигырьләремә язылган әйбәт җырларны җырлатасым килә. Әйтик, яшь җырчылардан, башка җырчылардан. Бәлки әле алар элек җырлаган җырчылардан әйбәтрәк тә җырларга мөмкиннәр. Ә бит ул җыр туган, ул яшәргә тиеш. Ә җырланмаса, ул башкарылмаса, ул җыр яши алмый дигән сүз. Ул үлә, сүнә, бетә дигән сүз. Менә шуңа күрә монда бик күп әйберләр бар. Бу монда әлбәттә инде закон, авторлар хокукы турындагы закон бар Рәсәйдә. Кызганычка каршы ул эшләми. Аның артыннан йөрүче дә юк, шөгыльләнүче дә юк. Мәсәлән, мин популяр җырлар авторы икән, минем үземнең ниндидер бер агентым булырга тиеш. Юристым булырга тиеш, адвокатмы, мин төгәл генә әйтә алмыйм, ләкин алар минем җырым белән шөгыльләнергә тиеш, әйтик. Кайда җырлана, күпме гонорар килә, нинди хокуклар бозыла минем. Менә шул, әгәр кемдер башласа ул эшне, әлбәттә инде, ул башкалар да үрнәк алырлар иде. Ләкин бит бездә шундый, җырлансын гына синең җырың. Әйтәләрме синең автор икәнеңне, әйтмиләрме? Җырлана җырың, син шуңа канәгать, рухи ләззәт аласың. Менә бит бу җырны мин язган идем дип. Һәм шуннан артык та түгел, ким дә түгел. Бу алай булырга тиеш түгел. Әгәр инде без демократик җәмгыятьтә яшибез икән, законнар эшли торган җәмгыятьтә яшибез икән, әгәр синең интеллектуаль милкең бар икән, ул синеке булырга тиеш. Менә гап-гади генә әйбер, матбугат торуда минем интернетта бер бәхәс булып алды күптән түгел. Мин бер чыгышымда әйткән идем, менә бер җыр минекенә ошаган, минекеннән алынган, бу караклык дип атала дип. Шуннан бәхәсләр китте инде. Ул, әлбәттә, берничә акыллы җегет анда минем сүзләрне яклап чыктылар, ләкин кайбер хатын-кызлар анда нәрсәдер инде бәхәсләшеп алдылар, янәсе. Бер юл, ике ел шигырьне урлаганнан аңа бит инде судлашып булмый, дип инде. Ә мин мисал китерер идем, мәсәлән, күршеңнең ун тавыгы бар, аның берсен урласаң әйбәтме, түгелме? Яки карак дигән исемне күтәрер өчен унысын да урларга кирәкме? Яисә синең кесәңдәге 100 сум акчаңның унысын урлау бурлыкка керәме, юкмы? Яисә 100 сумын да урларга кирәкме аның өчен? Менә бит. Шуңа күрә интеллектуаль милек дигән әйбер бездә, әлбәттә, аның кадере юк, бәясе юк, шуңа күрә авторларның да бәясе юк дип исәплим. Менә нинди мисаллар китерер идегез? Нинди урланган? Урланган дип, мин инде монда теге урлашу турында, хөкем карары чыгару турында сөйләшмим, мин мисал өчен генә әйтәм. Мәсәлән, җыр бит ниндидер бер темага багышлана. Һәм ул җырның бер билгеле бер юлы була. Әйтик, Мин сине шундый сагындым дигән җыр, аның исемен ишетүгә үк күңелгә шул җыр күңелеңдә җырлый башлый. Һәм аның сүзләре күңелеңә килә һәм мин сине шундый сагындым дип ул кабатлана һәрбер куплет саен. Ә менә башкалар шуны эләктереп кенә ала. Минем, мәсәлән, берничә мисал китерергә була. Менә мин туган йортның капкасын кайгы җиле килеп какмасын дип бер җыр яңгырый. Күптән инде. Мин аны игътибар итеп язып та куйган идем. Ә минем Килен төшә дигән җырым бар. Рөстәм Яхин белән моннан 40 ел элек язылган иң популяр җырларның берсе. Бөтен туйларда да башкарыла, мәҗлесләрдә дә башкарыла. Гомумән инде бик халык җырына әйләнгән җыр инде. Анда минем килен төшкән өйнең капкасын кайгы җиле килеп какмасын дигән сүзләр белән припев бара инде анда. Бу ошаганмы? Ошаган. Күчереп алынганмы? Күчереп алынган. Ул бәлки үземнеке дип уйлап язгандыр шагыйрь, җыр язучы. Ул күңеленә шул кадәр сеңгән, ну ләкин бит игътибарлы булырга кирәк. Гап-гади шигырь ул әле яңгырамаска мөмкин, аны сизмәскә мөмкиннәр. Ләкин бит әлеге җыр көн саен, көнгә икешәр тапкыр, һәрвакыт һәрбер җыр тыңлаучының күңеленә сеңеп калган, аннан китә алмыйсың. Шуңа күрә инде мондыйлардан, әлбәттә, сакланырга кирәк дип уйлыйм мин. Мәсәлән, тагын исемнәренә хәтле, менә мин моннан яшьрәк чакта телевидениедә эшләгәндә, радиода художество советы члены идем, әгъзасы идем. Без Сибгат ага Хәким белән бергә эшләдек анда. Шуннан без текстларны, безгә текстларны бирәләр, без укып чыгабыз, үзебезнең бәябезне куябыз. Шуннан карыйм, Сибгат абыйның кулы Әнкәй дигән бер шагыйрь Әнкәй дигән җыр язган. Сибгат абый язып куйган Әнкәйне Роберт Миңнуллин язды инде аны дип. Җырның исеменә. Чөнки ул авторлар хокукы белән саклана һәрбер җырның исеме, һәрбер китапның исеме. Һәрбер хикәянең, шигырьнең исеме. Син хокуклы ул исемгә, аны кабатларга беркемнең дә хакы юк. Бер мисал гына китерәм, Яшь ленинчы газетында эшләгәндә без Газиз Кашаповның Хәсән Туфанга багышланган бер повестен бастырдык. Ул Киек каз юлы дип атала. Шуннан күренекле балалар язучысы Роза Хафизова миңа бик озын бер хат җибәргән. Минем ул исемдәге китабым бар. Менә сез аны кабатлап бастыргансыз. Мин судка бирергә була Газиз Кашаповны дип. Мин көчкә тынычландырдым. Газиз Кашапов килеп, Роза апа белән сөйләшеп, киңәшеп, менә шундый мисаллар да булырга мөмкин. Ә бу җыр мәсьәләсендә инде чынлап та шул хәтле күп. Менә мин җырлар тыңлыйм. Минем сүзләр дип тыңлап утырам, бу бөтенләй башка авторныкы булып чыга. Чөнки берничә юлы алынган и җырны инде аны аның бит җырның әйткәнемчә бер төше була. Нәкъ менә җырны тотып тора торган, моңын тотып тора торган, җырчыны тотып тора торган. Ә яңа җыр язучылар нәкъ шуны эләктереп алалар, чөнки аларның күңеленә сеңгән. Мәсәлән, тагын берничә мисал китерә алам. Әле күптән түгел генә бер җыр Татар-информда басылып та чыкты бугай, матбугаттамы? Нәрсә дим? Синең өчен мин барсына әзер дигән җыр, исеме шундый. Ә минем күптән инде Идрис Газиев җырлый торган Мин барсына әзер мәхәббәттә, синең өчен әзер барсына дигән юллар белән исеме дә шундый, шундый җырым бар. Бу кабатлаумы? Әлбәттә, кабатлау. Үзе белеп кабатлаган моны. Шагыйрь шулаймы? Мин әйтә алмыйм ансын, ләкин бит бу җыр яңгырый. Икенче көн бер үк концертта шушылар яңгыраса бит, бөтенләй көлке килеп чыга инде. Менә андый мисаллар бик күп, шуңа күрә. Менә мәсәлән, бер җыр бар. Без әтинең биш баласы, биш баласы без биш бармак дигән. Башкортстанда җырлыйлар җыр җырны. Ә минем Әнкәй дигән бик популяр җырым бар, классик җыр. Сара апа Садыйкова язган. Без биш бала үстек бер йодрык, тик үсмәдек иркә кочакта дигән юллар була инде. Шул ук кабатлау бит инде. Әз генә сүзләрен без әтинең биш баласы, без биш бала үстек. Минеке бер йодрык, аныкы биш бармак. Шул ук бит инде ул йодрык та бармак та. Менә андый әйберләр ул минем әлбәттә күңелгә тия. Бу әле минем үземнең мисалларына мин игътибар итәм. Бик күренекле классик шагыйрьләрнең шигырьләреннән дә шундый җырлар алып языла. Бу йомшак кына итеп әйткәндә матур күренеш түгел, әйбәт күренеш түгел. Менә мәсәлән, әле яңарак кына яңгырый башлады бер җыр Син янымда булганда дигән. Ә минем Син янымда чагында дигән җырым бар. Рәсим Низамов җырлый, аны бик популяр заманында булды. Шул ук бер үк сүз бит инде, бер сүзне алганнар, син янымда чагында, син янымда булганда. Әле тагын берничә вариантлар китереп чыгаралар шулай итеп. Аннары Гүзәл Әхмәтова Уфа җырчысы инде Килен төшә дигән җыр җырлый. Мин инде бик аптырадым, күрдем дә инде, кара, минем җырны җырлый икән. Килен төшә дигәнне Рөстәм Яхин белән икәү язган дип. Карыйм, бөтенләй икенче җыр килеп чыкты. Ә исеме шул ук Килен төшә. Ә минем инде 30-40 ел җырлана ул җыр. Шулай ук кабатлау дип исәплим мин аны. Минемчә, матур әйбер түгел. Аннары инде менә тагын бер сорама ник яратканны, яратам, бетте китте дигән минем шигырем бар. Шигырь шулай тәмамлана. Ә менә тыңлыйм соңгы вакытта ни өчен дип сорама, яратам, бетте китте дип припевы шуның белән бетә, шундый җыр яңгырый башлады. Бу бит инде күренеп тора, бу әзер шигырьне бер-ике сүзен үзгәртеп, урыннарын алмаштырып, шулай китереп чыгарган җырлар. Бу каян килеп чыга мондый әйбер? Үзешчәнлектән килеп чыга. Профессионал шагыйрьләр бер вакытта да бер-берсенең иҗатыннан андый юллар алмыйлар, андый мисалларны. бик сирәк очратырга мөмкин, очраклы рәвештә генә килеп чыгарга мөмкин. Ә хәзер үзешчәнлек бөтен җирдә. Мәсәлән, бер җырчы ханым сөйли, менә мин бер авылда концертка барган идем, бер апаларга кердем. Ул шигырьләр яза торган булып чыкты. Мин аңа бер тема биргән идем, ул бер-ике сәгатьтә язып та бирде. Хәзер мин шул апа белән эшлим. Турыдан-туры сүзләрен мин китерәм шулай итеп. Ярар, эшләсен, ну, нинди шигырьләрдер алар, нинди җырга ничектер, ул андый апалар, абыйлар күп инде ул хәзер. Ләкин күп кенә түгел алар, 90 процент хәзер шундый авторлар китте. Ну, ул шулай ук, миңа калса, гонорарлар белән бәйләнгәндер дип уйлыйм мин аны. Чөнки алар белән эшләү җиңел, ә минем кебек профессиональ шагыйрьләрдән алар уңайсызланалар, гонорар түләмәскә, әйтмәскә шулай. Шулай дип уйлыйм инде мин һәрхәлдә. Мин сине шундый сагындымны ничек үзгәрттеләр аны? Ну, аңа бер сүз өстәп, шулай ук үзгәртеп җибәрделәр. Ул бит инде бик билгеле җыр, шулай ук минеке түгел, ә минеке Фирая Зыятдинова дигән бик талантлы җырчының инде. Ә аны ничек үзгәрттеләр? Бер сүз өстәгәннәр анда, мин аны яңа җыр ишеттем аны шулай ук. Ул шулай ук дөрес түгел бит инде. Мин сине бик нык сагындыммы, хәзер хәтерләмим инде. Шул ук сүзләр. Менә сез күптән түгел бер телевизион премиядә чыгыш ясаганда кызыклы мәкальләр китергән идегез. Элеккеге заман мәкальләре бу бүгенге дөньяга туры килми дигәнне аңлатамы ул? Сез шуны әйтергә теләдегезме? Арасында төрлесе бар. Мин чынлап та шул концертка барыр алдыннан махсус Нәкый агай Исәнбәтнең өч томлыгын карап чыктым. Дөресен генә әйткән, җырга багышланган, турыдан-туры җырга багышланган мәкальләр ул кадәр күп димәс идем. Ул сәбәбе нәрсәдер инде аның, әйтүе кыен. Шулай да инде бер тирәдә бер 20, 30, 40 шундый мәкаль әйтемнәр таптым мин. Әлбәттә, аларын туры китерергә мөмкин бүгенге тормыш белән. Мәсәлән, җыр үлемнән көчле дигән мәкаль язылган инде. Ул чынлап та шулай. Әйтик, әйбәт җыр, көчле җыр, үзенең авторыннан соң, авторыннан соң да, композиторыннан соң да, җырчылардан соң да яши, халыкныкы булып китә. Ул бик туры килә, чөнки ул элек тә шулай булган, хәзер дә шулай булган. Синең җырыңны радиодан җырлыйлармы, юкмы, андый җыр, әлбәттә, инде хәтта бераз җырланмый торса, анда берничә дистә елдан соң калкып килеп чыгарга мөмкин әйбәт әйбер, һәрвакыт шулай инде. Аннары җыр гомеренең юлдашы, җыр кешенең юлдашы, шундый гадәти әйтемнәр бар. Ул чынлап та шулай, ул туры килә инде, әлбәттә, ул җыр безнең тормышыбызга шулкадәр кереп киткән, җырның канаты бар. Ул шулай ук бит инде. Мин өстәп әйтер идем, җырның ике канаты бар, берсе шагыйрь, берсе композитор. Менә сез бу мәкальләрне төрләндереп әйткән идегез. Менә төрлесе бар, мәсәлән, җырның ертыгы юк. Ул бик киң таралган мәкаль. Шулай бит, җырның ертыгы юк. Әле тагын берсе бар, җырның ертыгы юк, ертылса ямавы юк, дип. Ул чынлап та шулай. Менә хәзер мин уйлыйм, без бит тәнкыйть итәбез бөтен җырны тәнкыйть итәбез, сүзләрен, көен, аранжировкасын, башкаруын, концертларны. Ә менә бүген җырның җыртыгы бар. Без аны төгәл беләбез. Начар җыр турында сүз бара. Ләкин менә җыр шулкадәр безнең күңелгә, тормышыбызга кереп китте. Ул бөтен өлкәләргә кереп китте хәзер. Ул бөтен тишекләргә тормышыбызның, бөтен ярыкларына җырсыз, бигрәк тә бүген беркая да бара алмыйсың. Минем әйткәнем дә бар, әгәр тормышыбыздан җырны алып ташласаң, безнең тормышыбыз тукталып калыр иде. Чын мәгънәсендә. Чөнки радионы ябарга кирәк, телевидение ябарга кирәк, студияләрен, йөзләгән студияләр бар, аларны ябарга кирәк, җырчыларның кирәге калмаячак, корпоративларда җырсыз мәҗлесләр узмаячак, туйлар узмаячак, туган көннәр узмаячак, рәсми бәйрәмнәр җырдан башка сабан туйлардан. Ул шулкадәр нык кереп киткән, хәзер аны контрольдә тоту да мөмкин түгел. Менә шушы шоу-бизнесны, эстраданы, җыр сәнгатен, ул хәзер бәйдән ычкынган. Кулдан ычкынган. Шуңа күрә мин хәзер уйлап куям, тәнкыйть итәргә кирәк микән, юк микән? Бу турыда сөйләшергә кирәк микән, юк микән? Чөнки аның файдасы юк. Беренчедән, базар заманы. Ул фәкать акчага корылган. Шоу-бизнес, эстрада бөтенесе. Ә акчаны җиңеп булмый. Акчаны фәкать акча белән генә җиңеп була. Ләкин аның өчен бай булырга кирәк. Мөлкәтең булырга тиеш. Шуңа күрә бу яктан караганда, әлбәттә, ул мөмкин эш түгел. Чөнки ул индустриягә әйләнде. Җыр. Аны бөтен кеше файдалана. Кирәккә дә файдалана, кирәкмәгәнгә дә файдалана. Аннары инде, әлбәттә, тәнкыйть. Безнең әдәбиятта да тәнкыйть бетте. Ә безнең сәнгать белгечләре, әйтик, классик музыкага кагылган берничә белгечебез бар, ярый, аның тарихы, музыка тарихы турында, татар музыкасы турында. Ә бүгенге эстрада, шоу-бизнес турында фикерләүче, язучы мин бер кешене дә белмим. Беркем дә бәя биреп бармый бүгенге процессларга, бүгенге вазгыятькә. Ул үз көенә яши. Без инде зарланган булабыз, менә интервью биргән булабыз инде. Кулуарларда тәнкыйтьләбез. Концертны тәнкыйтьләп кайтып китәбез, пүчтәк концерт булды дип. Икенче көнне тагын барабыз, тагын шул ук хәл. Аннары бит зәвык дигән әйбер бар. Без шулкадәр төрле кешеләр, һәркемнең үз зәвыгы. Монда бит уйларга кирәк, ни өчен концерт заллары туп-тулы? Халык йөри бит. Ни өчен йөри? Әле арзанлы билетлар гына түгел, кыйммәтле билетлар белән йөриләр. Ә ул татар җырларына ел саен бер була торган зур концертларга хәлле кешеләр, байлар, олигархлар, министрлар йөри, рәхәтләнеп. Шул ук пүчтәк җырларны тыңлап утыралар, рәхәтләнеп кул чабалар. Арада, әлбәттә, әйбәтләре дә була. Шул ук хәл кабатлана ел саен, ай саен, көн саен. Димәк, һәркемнең үз зәвыгы. Берәүгә берәү ошый, берәүгә терәү ошый. Димәк, шушы начар без тәнкыйтьләгән җырлар кемгәдер ошый. Алар шуны ишетергә концертка баралар. Шул начар җырны җырлаучы җырчыны тыңларга баралар. Миңа ошамый, мин тәнкыйтьлим, көлеп утырам. Ә алар рәхәтләнеп, авызларын ачып, тыңлап, җылап я көлеп, рәхәтләнеп кул чабып утыралар. Шуңа күрә монда инде без халыкны хәзер шуңа өйрәтеп бетердек. Без соңга калдык хәзер. Халыкның зәвыгын тәрбияләү буенча. Аннары матбугат битләрен карагыз. Төп геройлар хәзер җырчылар. Шул без тәнкыйтьләгән җырчылар. Яшь җырчылар, урта буын җырчылар, өлкән җырчылар. Аларсыз бер генә газета журналының да саны чыкмый. Радио телевидениене әйтмим дә инде. Алар шуңа корылганнар, шуңа яшиләр, шушы җырчылар исәбенә яшиләр алар. Аннары бер мәкаль бар, шулай ук бер җырны өч тапкыр артык җырлатырга ярамый дигән, менә монда кайдадыр бер мәкаль бар. Ә безнең җырлар ничек яңгырый? Радиога җырчы түләп бирә, ул көнгә 20 тапкыр, әйтик, мисал өчен, яңгырарга тиеш. Аны яңгыраталар. Бер-ике айдан аның кадере китә. Чынлап та күп җырланган җыр ул туйдыра һәм үзенең вазифасын шундук үти дә бетә инде. Монда мәсьәләләр бик күп төрле, чөнки аңа бит анализ ясаучы юк, бәя бирүче юк. Әле бит әле кемдер түрәләргә ошый, әйтик, мин интервьюларын укыйм, урта кул гына җырчылар, менә минем җырымны президент ярата, менә миңа президентның хатыны шалтыратты, мин шундыйларга дип. Менә бит маларга нәрсә әйтәсең инде? Әллә ошый, әллә юк, әллә спекуляция. Менә шуннан җырчының образы туа, аһа, бу инде юкка гына түгелдер дип. Аны ни дәүләт күләмендәге концертларга чакыра башлыйлар, ә җырчы урта кул, гафу итәсез. Сез менә ничек уйлыйсыз, менә бездә теге югары сәнгатьнең, татарның югары сәнгатьнең менә шушы композиторларның әсәрләре аз, ә менә нәкъ менә бу эстрада киң колач җәеп көч алды. Мәсәлән, бездә бит инде сез үзегез дә, мәсәлән, соңгы араларда сезнең дә җырларыгыз да язылмый. Бу ни сәбәпле, ничек уйлыйсыз сез? Юкмы алар? Әгәр әллә киресенчә, алар күләгәдә калган? Беренчедән, әйбәт югары дәрәҗәдәге сәнгать әсәре, әдәби әсәр күп була алмый. Алар бармак белән генә санарлык була. Ул элек тә шулай булган, хәзер дә шулай. Ә хәзер ширпотреб. Ул һәрвакыт күп булган. Менә мин җырларны элек тә әйткәнем бар, Вьетнам базарыннан алган әйберләр кебек алар, бүгенге җырлар күбесе. Хәзер инде чагыштыруны үзгәртергә мөмкин, Кытайда эшләнгән ширпотреблар белән әйтергә мөмкин. Сыйфат сан белән генә исәпләнми. Әйтик, 700-800 җырчы, әле профессиональ дәрәҗәдә җырлаучы, күз алдына китереп карагыз, аларга җыр кирәк. Алар ел саен яңа концерт бирергә тиеш. Кимендә 10-15 җыр, яңа җыр һәрберсенә кирәк. Алар бер-берсен кабатларга тиеш түгел. Алар шулай уйлый инде, әлбәттә. Менә күпме килеп чыга, 10 мең, 20 мең, 30 мең җылга татар җыры булырга тиеш. Күз алдына китереп кара, була аламы ул, юкмы? Ул мөмкин эш түгел, чөнки затлы җырлар, затлы музыка, затлы шигырь ул бик сирәк туа торган әйбер. Һәрбер бөек шагыйрьнең дә бөтен әйберләре дә классик дәрәҗәдә түгел. Шуңа күрә түзәргә туры килә һәм тыңларга туры килә менә шушы 20 мең, 30 мең җырны һәрберебез җыр тыңларга мәҗбүр. Ярый инде радио, телевидение сүндереп куеп була, ләкин бит үз акчабыз белән билет алып, барып, вакытыбызны уздырып, шуларны. Аннары инде шоу-бизнес, әлбәттә, ул җырдан гына да тормый. Концертларга йөрү ул үзеңне күрсәтү өчен, кешеләрне карар өчен, әзрәк гайбәт, информация алып кайту өчен, җырчыларның киемен тикшереп утыру өчен, соңыннан кайткач сөйләр өчен дус-ишләрең, иптәшләрең белән. Аннары бит җыр дибез без, ә концертларның күп өлеше бит биюдән тора, юмордан тора. Менә күп кенә җырчылар үзләренең юбилейларын уздыралар. Үзләре ничә җыр җырлыйлар анда? Дүрт-биш җыр җырлыйлар. Калганы килгән кунаклары җырлый. Ә җырчының юбилее. Җырчы рәхәтләнеп, авызын җырып, котлаулар кабул итә һәм ул инде үзенең иҗатташларының җырларын тыңлап кайтып китә. Монда сөйләшер әйберләр әлбәттә бик күп. Ул кызык процесслар бара. Аны кемдер бит тикшерергә тиеш, анализ ясарга тиеш, язып чыгарга тиеш. Менә мин аптырыйм, шулай ук менә телевизион тапшырулар бар бит, концертлар, радиодан бара күпме. Татар матбугатында бит ай саен, атна саен анализ биреп барырга кирәк. Нинди концерт, нинди дәрәҗәдә булды, ул аларның үзләре өчен дә кирәк, гомум күз алдына китерер өчен дә кирәк. Ләкин телевидение үз көенә яши, радиолар үз көенә, газета, журналлар бөтенләй, әйтик, телевизион тапшыруларны, радио тапшыруларны бернинди мин мәкалә, анализ, аналитика күргәнем юк. Шуңа күрә монда инде бөтенесе бергә барырга тиеш дип исәплим. Ә менә сез андый тәнкыйть сүзләрен әйткәннән соң, мәкаләләр белән мисаллар китергәннән соң, сезгә нинди дә булса дәгъва сүзләре әйтелдеме? Шул интернеттан башка алай миңа әйтүче юк. Ул бәлки тыңламыйлардыр да инде алар, аннары бәлки үзләрен гаепле сизәләрдер. Мин әйтә алмыйм. Мин бит аларны гаепләп тә әйтмим. Мин ничек бар шул фактларны гына әйтәм. Мин бернинди дә, урысча әйткәндә, претензиям юк аларга, но бит претензиям юк, ул турыда сүз дә юк. Ләкин бит шигырьне тапкан шагыйрь бар. Аңа язган композитор бар. Аны башкарган җырчы бар. Ниндидер программага кертәләр аларны. Әгәр радио телевидениедә булса, ниндидер редакторлар карап чыга ул шигырьләрне, җырларны. Араларыннан кем дә булса берсе җавап бирергә тиеш бит аларның. Юк, менә энекәш, что-то менә монда ни таныш юллар, таныш фикерләр карап чыга син берәрсендә юк микән мондыйлар или яңадан дип. Ул редакторлык гомумән әле ул теге синнән алган юллар икенче әйбер, ә бит күп җырлар гомумән бернинди логикасыз, бернинди сәнгати алымнарсыз сүз тезмәләреннән генә тора. Җыр ничек башлана, ничек бетә, беркем дә белми. Фәкать анда инде, ну, тупас итеп әйткәндә, грамотасыз сүз тезмәләре. Аларның 90 проценты шигърият белән бернинди дә бәйләнеше юк аларның. Юк, шигърият түгел аларны әйтеп. Һәм алар ялгышалар. Әйтик, безнең Сибгат Хаким, бөек шагыйребез, нинди классик җырлары бар аның. Шаккатмалы бит. Ә бит аны ул иң элек шигырь итеп язган. Җыр өчен язмаган аларның күбесен. Һәм алар ничек җырны күтәрәләр. Сибгат Хаким аркасында ул көйләр мәңге яшәячәк һәм аларның композиторлары да бит Рөстәм Яхин да, Мансур Музафаров, Нәҗип Җиһанов шул дәрәҗәдәге композиторлар. Шуңа күрә инде монда бик теге бутарга да ярамый. Бездә бит инде жанрлар бик күп. Камера жанрлары бар, романслар бар, автор җырлары бар. Попса, без бөтенесен дә попсага кайтарып калдырабыз. Попса бөтенесенә дә патша, ну, нишләтәсең инде ул шулай, ул әле озак дәвам итәр дип уйлыйм мин менә шушындай әйберләрне. Шул вакытны менә ул эстрада җырчылары әйтәләр бит инде, менә алар телне саклап калуда шундый роль уйныйлар дип, яшьләр хәзер телевизор карады, газета укымый, ә эстрада җырчыларын тыңлый. Сез ничек уйлыйсыз, аның файдасы күбрәкме шушындый киң таралыш табуның, әллә ул? Әлбәттә, файдасы бар, ул турыда сүз дә юк. Файдасы бар, азмы-күпме урыс атмосферасыннан, урыс вазгыятеннән татарга үзенә тарту. Ул турыда сүз дә юк. Ләкин бит шул яшьләр җырның текстына алар игътибар итә дип уйлыйсыңмыни? Алар аны тыңламый да. Алар аны аңламый да. Нәрсә турында сүз барганын да белми. Аларга ритмика кирәк. Шул гомумән шушы обстановка гына кирәк аларга. Мин уйламыйм, тыңлаучыларның 90 проценты ул җырларның сүзләренә игътибар итмиләр, чынлап та. Ул беркемгә дә кирәкми. Беркем дә анализ да ясамый аңа. Әһә, мәхәббәт турында, мин сине яратам, мин сине әйбәт җыр, ди ул аны. Эченә кереп тормый. Мин монда инде көйләрен әйтеп тә тормыйм. Көйләр дә шулай ук. Менә мин чуаш җырларын тыңларга яратам монда. Ачып инде башкортныкын бик яхшы беләм. Мары, удмуртлар. Попса кайда да попса. Попса. Бөтенесе бер төсле. Берничә ритмикадан тора. Әгәр чуаш җырларын татар сүзләре белән җырласаң, шушы ук безнең теләсә кайсы татар җырчысы җырлый торган җыр. Марыйныкы да шулай. Башкортныкын әйтеп тә тормыйм. Шуңа күрә ул музыка инде, әлбәттә, хәзер инде музыкантлар өйрәнделәр. Алар төректән дә, Европа музыкантларыннан да, алар үзләре дә яшерми, менә шундый не тема, шушыңа көй языйк әле дип әйтүчеләр дә бар хәтта. Ә билгеле бер мотивларга алар татар җырын әйләндерәләр. Монда, әлбәттә, профессионализм турында сөйлисе юк инде. Әйткәнемчә, шул ширпотреб бүген җырларга кирәк, дискотекага, җырга, клипка, нигә, барсына да. Аларга шул кирәк бүген. Ул шигърияткә мөнәсәбәт ясыймы, йогынты ясыймы менә шушы вак? Юктыр, хәзер бит профессионал шагыйрьләр җыр текстлары язмыйлар. Бәлки дөрес тә эшлиләрдер, бәлки дөрес тә эшләмиләрдер. Хәзер инде кем генә яза бездә? Гомумән инде вакыт-вакыт менә хәзер әйтүе дә кыен. Җыр язучылар барсы да үзешчәннәр. Үзешчән. Аннары бит үзешчәнлек ул эстрадада гына түгел, шоу-бизнеста гына түгел. Ул сәнгатьнең башка төрләрендә дә шул ук. Шул ук әдәбиятта, рәсем сәнгатендә, башка өлкәләрдә үзешчәнлек чәчәк ата. Ул рухи тормышыбызда гына да түгел, ул менә учреждениеләргә, министрлыкларга карасаң, анда тоташ үзешчәнлек белән шөгыльләнәләр. Профессиональ дәрәҗәдә һөнәр ияләре ул бармак белән генә санарлык. Кайбер учреждениеләрдә ике-өч кулга тотып карарлык, бөтен эшне эшли ала торган җегет булырга мөмкин, кыз булырга мөмкин, ә калганнары ул бөтен өлкәдә дә шулай. Фән өлкәсендә дә шулай. Менә мондый гомуми депрессивлык ул каян килеп чыга? Ул җәмгыятьнең бүгенге торышыннан килеп чыга инде ул, әлбәттә. Фәкать шулай гына. Ул комплекслы алып барсаң, бөтенесендә җаваплылык дигән хис, ул зур проблемалар күтәрү. Әгәр шулай булса, барып чыгачак. Әгәр аерым-аерым гына, мин журналистиканы оныткан, менә журналистикада да шулай. Үзешчәнлек. Монысы кызык. Нәрсәдә чагыла ул? Ни, ни, нәрсәдә күренә сез укучы буларак? Менә нәрсә күрәсез, нәрсә күзәтәсез? Гайбәт дәрәҗәсендәге мәкаләләр белән тулы газеталар. Бернинди аналитика юк. Авторлар бик җайлы рәвеш таптылар, алар интервью алалар бөтен кешедән. Интервьюның сораулары бер төсле калыпка салынган, алар 10-15 сорау, журналисттан журналистка күчеп йөри торган. Аларны тирән фикерләр кызыксындырмый бөтенләй. Әгәр журналист була икән, ул бер сорауны бирергә тиеш үзенең героена. Һәм шуны әйләндерергә тиеш шул сорауны. Тирән дә төшәргә тиеш, тегеләйгә дә чыгарга тиеш, өскә дә үтәргә тиеш. Шул бер сорауны ның төбенә төшеп җитәргә тиеш. Һәм әйбәт җавап алырга тиеш аннан. Ә без теге сикереп-сикереп кенә. Бер сорау, ике сорау, өч сорау, кайчан туудан башлап җырчылар булса инде, аларның җаваплары билгеле, кайчан җырлый башладың. Ә мин 3-4 яшьтән җырлыйдыр идем инде, әтием гармун уйный, әнием бик әйбәт җырлый. Менә 90% җырчы интервью шулай башлана. Һәм ахыры да шул бер трафаретка көйләнгән диләр. Тирән сакала белән өстән генә. Ә? Теге авыл хуҗалыгында шундый яңа технологияләр кертелде бит, поверхностная обработка. Әй, әй, әй. Өстән генә әйтеп, тырмалап кына әйтеп, җырып кына чыгалар әйтеп. Без яшь чакта 32 сантиметрга хәтле төшәләр иде, төрән белән сөреп инде. Ә хәзер ул дөрес булмаган икән, хәзер өстән-өстән генә тырмалап та әйбәт уңыш алып була икән. Җәмгыятьтә дә шулай монда. Журналистикада да, җыр сәнгатендә дә, фәндә дә шулай хәзер. Бәлки монда авыл хуҗалыгы технологияләре кулланыла торгандыр. Бәлки, бәлки. Җыр сәнгатендә дә. Һәм менә бер кызыклы күренеш соңгы араларда күзәтелә. Әгәр дә без менә кайсы язучыларның, татар язучысының әсәре популяр дисәк, соңгы араларда чыккан. Ул рус телендә язучы татар язучылары. Моның сәбәбе нәрсәдә? Ул рус телле аудиториянең күбрәк булуымы? Мәсәлән, шул ук Шамил Идиатуллин, Город Брежнев, Зөләйха открывает глаза, аны татарчага тәрҗемә итсәләр дә, ул бит рус язмасы, рус китабы дип әйтер идем. Илдар Әбүзәров. Илдар Әбүзәров. Сәбәбе нәрсә? Мин хәзер бу турыда бик күп уйланам. Мин татар шагыйре һәм төшеп калганнардан түгел. Әйбәт шагыйрь исәпләнәм. Ләкин мине әйтик, чагыштырып карасак, Казанда мине рус укучысы мәктәп балаларыннан башка беркем дә белми мине. Минем Роберт Миңнуллин икәнне беләләр, шагыйрь икәнне беләләр, депутат булып эшләгәнне беләләр. Ә менә кайсы шигырен яратасың дисәң, алар берсе дә белмиләр. Чөнки рус укучысына барып җитү өчен ниндидер башка процесслар булырга тиеш. Мин хәзер уйлыйм инде, минем Арт Сергей исемле дустым бар, удмурт язучысы. Россиядә дә бик билгеле ул, ул угрофиннар арасында Эстониядән дә, Венгриядә китаплары чыкканы бар. Бик күренекле, мобильный шундый креатив язучы. Соңгы бер 15 елда, 20 елда ул ике телдә яза башлады. Удмуртча һәм русча. Һәм нигездә русча яза хәзер. Чөнки удмурт телендә генә язып, син Россия күләменә чыга алмыйсың. Аның сәбәпләре күп. Бәлки тәрҗемә дә итәргә мөмкиннәр, ләкин тәрҗемә бер вакытта да Арт Сергейның үзе дәрәҗәсендә беркем дә тәрҗемә итә алмаячак. Тукайны тәрҗемә итә алмаган кебек, башка шагыйрьләрне итәргәч. Хәзер бердәнбер юл безнең, миңа калса, инде бу минем фикер, ике теллелектән курыкмаска кирәк. Менә җырчылар ни өчен җырчыларны әйтик, рәссамнар, музыкантлар, композиторлар дөньяга тизрәк чыга. Аларның тел проблемасы юк, тел каршылыгы юк. Аларга тәрҗемәче кирәкми дияргә дә мөмкин. Әйтик, рәссам өчен ул Парижда да шул ук рәссам, аны аңлаган кеше, әгәр ул бөек рәссам булса, ул шунда ук күренә, аңлыйлар бөтенесен. Музыкада да шулай, әйтик, София Гобәйдуллина, анда башкалар белән чагыштырганда инде. Аның өчен тел проблемасы кирәкми. Хәтта театрда, театр тәрҗемә белән эшлиләр, алар шулай ук, әгәр әйбәт театр булсаң, сине аңлыйлар. Тел монда икенчел, чөнки ул театр уен уйный торган җир. Телне аңлап була. Һәм башка өлкәләрдә дә шулай. Язучы, бигрәк тә шагыйрь, аңа тәрҗемә тел. Татар шагыйренә дөньяга чыгар өчен татар теле комачаулый. Мин инде монда образны итеп әйтәм. Чынлап та шулай. Ике телле булсаң, әйтик, Равил Бухараев. Ул нигездә русча, ну татарчасы да әйбәт, татарча да шигырьләр язды, ул венгрча да, инглизчә дә язды. Күп теллелек монда. Ул шуңа популяр, аның фикер сөреше дә бөтенләй икенче. Европада яшәгән кеше, ул башка фикерләр белән яши ала, Казандагы белән генә түгел. Шуңа күрә татар шагыйренең ул фаҗигасы, ул тәрҗемә мәсьәләсе. Әле бер генә шагыйрьнең дә дөнья күләменә татар шагыйренең чыкканы юк. Фәкать шушы тәрҗемә аркасында. Әгәр Тукайны вакытында шәп итеп тәрҗемә итеп вакытында дөньяга тараткан булсак, ул бүгенге көндә дөньяда иң әйбәт шагыйрьләрнең берсе булыр иде. Чөнки Тукайны укыган саен аның художество ягы да, ул шигъри ягы да, фикри ягы да ул искиткеч зур шагыйрь икәнен аңлыйсың. Ә шуны әле үзебез дә аңлап җиткермибез, ә башка халыкларга җиткерү ул инде гайре авыр эш. Аны башкарып чыгу өчен фәкать максат куеп кына әйтик, Тукай институты булса бүгенге көндә, әгәр дә Тукайны пропагандалау тәрҗемәләр аша бөтен дөньяга зур бер институт шөгыльләнсә, аны дөньяга чыгарып була. Әйбәт тәрҗемәләр белән. Хәтта ул берничә вариант тәрҗемә булырга мөмкин. Шагыйрьләр ярышы, анда инглизчә, испанча, французча, гарәпчә. Ә шунсыз хәзер дөньяга чыгу мөмкин түгел. Ул зур чыгымнар сорый, зур акчалар сорый, әлбәттә. Ләкин сәяси бер ни кирәк? Омтылыш, теләк кирәк. Шунсыз булмый. Әгәр шуны аңласак, ә менә бүген сөйләшәбез инде без, ниндидер тәрҗемәләр эшлибез хәзер, азмы-күпме алга китеш бар. Үзебезнең язучылар да русча китапларын чыгаралар, алар инде Татарстан китап нәшрияты кибетләрендә тора, матур гына булып. Һәм шуннан артмый. Татар китабын кибетенә кем керә? Татар китабы эзләп керәләр инде. Русча чыккан тәрҗемә китапларын эзләп кермиләр алар инде. Шуңа күрә монда инде нәрсә дип әйтергә була? Ул зур проблема, ул хәл итеп булмаслык бүгенге көндә. проблема. Шуңа күрә татар шагыйре булып, үз укучыларың булып, әйбәт итеп иҗат итү бүгенге көндә мине, мәсәлән, үземне канәгатьләндерә. Мин артыгына өметләнмим, гәрчә минем чит илләрдә дә китапларым шактый гына чыкканы бар. Сез әйттегез, икетеллелектән куркырга кирәкми дип. Нәрсә аңлата бу? Русча да яза башларга кирәк. Ә нигә язмаска? Ә нигә язмаска? Мәсәлән, Чыңгыз Айтматов кыргызча яза башлаган кеше. Соңыннан русчага күчте. Һәм аның әгәр кайбер әйберләрен карасаң, кыргызчадан автор тәрҗемәсе дип куелган әйберләре дә бар. Үзе тәрҗемә итеп, үзе андый ниләр дә бар, проблемалар да бар. Шуңа күрә ике теллелек миңа калса, ике теллелек киләчәге аның ике теллелек тә булырга мөмкин. Зур татар язучысы. Алар татар шагыйрь, татар язучылар дип таныйсызмы сез аларны? Иң беренче язучы үзен үзе аңларга тиеш. Ул татар язучысымы, әллә урыс язучысымы? Мәсәлән, Алжас Сөләйманов русча язучы казак шагыйре, ул минем өчен казак шагыйре. Чөнки аның бөтен иҗаты, һәрбер юлы, һәрбер шигыре, һәрбер китабы казак рухы белән сугарылган. Ул беркая да китми аннан. Шулай ук Чыңгыз Айтматов та. Ләкин аның төрлечә караш булырга мөмкин. Кыргызлар аны кыргыз ди, ә руслар урыс әдәбияты вәкиле дип язучылар да бар, ничә тапкыр яздылар. Шуңа күрә инде монда бик катлаулы әйбер. Мәсәлән, Рөстәм Кутуй ул бер вакытта да татар язучысы була алмады. Аның язганында да татар рухы яисә Диас Вәлиев, тагын кемнәрне мисал итеп китерергә була инде. Гүзәл Яхинаны сез кем дип саныйсыз? Гүзәл Яхинаны, ну, ул урыс язучысы, әлбәттә. Урыс язучысы. Ә менә сез санап киткән, без санап киткән шушы исемлектә татар язучысы дип әйтерлекләр бармы? Шамил Гыйбадуллин. Мин дөресен генә әйткәндә укыганым юк. Алай, мин аны журналист буларак элегрәк белә идем, ә хәзер китабы кулга кергәне юк. Әмма үзегез яза башламаячаксыз русча. Миңа соң инде хәзер. Миңа татарча язырга кирәк. Әйтәм бит, татар язучысы ул кем ничек омтыла бит. Мин үзем, мәсәлән, канәгать үземнең, мин бит бик бәхетле чорга эләктем. Минем укучыларым совет чорында да бар иде. Әле дә бар минем укучыларым. Ул бик зур әйбер, әгәр үзенең укучысы булса, ни өчен татар язучыларының күбесе Казанда шул татар язучысы булып кына калды? Аларның үз укучылары булды һәрвакыт һәм бик күп укучылары булды. Алар шул канәгатьлек хисе белән алар дөньяга чыгасылары килмәде, ул турыда уйламадылар. Якын сүз әңгәмәнең башына әйләнеп кайтсак, якын арада сезнең җырларыгызны ишетәчәкбезме без хәзерге эстрада йолдызларыннан? Яңа җырлармы, элекке җырларнымы? Күңелдә бар, язган әйберләрем дә бар, ләкин ул шигырьләрне бит хәзер теләсә кемгә бирәсем килми минем. Минем бер дигән әйбәт шигырьләремә начар көй язсалар һәм начар башкарсалар, аның ояты миңа булачак. Шуңа күрә хәзер инде мин чынлап та сайлап кына хикмәт җырларның күплегендә түгел икән, аның сыйфатында, әйбәтлегендә икән. Кайбер шагыйрьләр бар, бер-ике җыр белән дә ул җыр сәнгатенә кереп калган шагыйрьләр бар. Ә минем заманда бик күп язылды. Алар чынлап та мин аларның элеккеләрен җырлатасым килә ул яңа җырчылардан, яшь җырчылардан. Ул шулай булырга тиеш, җыр яшәргә тиеш. Ул бит сандыкка салып, зур ачкыч белән бикләп куела торган әйберләр булмаска тиешләр алар. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат.